Кайсысында? Уң яктагысындамы, сул яктагысындамы? Сайларга кирәк. Ассаламу алейкум, хөрмәтле дуслар. Программаның темасы сайлау. Бүгенге көннән алып 19 сентябрьгә кадәр безнең илдә Дәүләт Думасына депутатлар сайлау була. Сайлау кешенең көндәлек һәм даими бер шөгыле. Үз-үзен белештерә башлаган чагыннан алып, кеше һәр чак тегене яки моны нише хәл итим дип сайлау алдында тора. Дөрес сайлау өчен тиешле мәгълүматкә, белемгә ия булу мөһим. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Матрица фильмын күпләр карагандыр. Неоға кызыл яки зәңгәр таблетканы сайларга куша Морфеус. Кызыл таблетка матрицадан чыгып китеп, кырыс чынбарлыкны күрү мөмкинлеге бирә. Зәңгәре иллюзия дөньясында калып, үзеңнең барлык шикләреңне оныту дигән сүз. Бик авыр сайлау. Минем белән килешәсезме? Дөресен белергәме һәм тынычлыкны югалтыргамы, яки дөреслекне белмәгән хәлдә наданлык битарафлыгында калуны дәвам итәргәме? Монда да шул ук белем хәл иткеч роль уйный дип әйтергә була. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Күрегезче, намаз вакыты җиткән. Бүген һәрбер кеше үлгәннән соң кыямәт көн буласын белә. Әмма бу белү генә сайлауга сәбәп була алмый. Бик күп кешеләр намаз укымый һәм кыямәт көне булачагын башларына да кертеп карамыйлар. Ни өченме? Чөнки ышанмыйлар. Димәк, дөрес сайлау өчен кеше туплаган белеменә таяну белән бер рәттән ышанырга да тиеш. Бүген безнең районыбызның Түбән районының имамнар җыелышы. Аның сәбәбе Әминә Салих хәзрәтне тагы бер соракка сайларга дип шул уңайдан җыелган идек. Бүген көндәш юк һәм кирәк түгел дисәң дә буладыр инде. Безнең хәзер эшләребез яхшы бара. Сәяхәт үз урынында. Без аның барыбыз бер команда эшлибез бергәләп. Шуңа күрә инде аның калуы бүтән кешегә дә иң уңай вариант. Күрә кем ризаен кулны күтәрәбез инде. Хәятның имам булып калуына. Ярар, каршы килүчеләр yok, şuna göre dinle glasna, birden tavuştan, hamdülillah şimdi Salih Hazretini biz söyledik, kaldırdık. Şuna göre Allah Teala dinimizge, milletimizge, cemayetimizge fayda getirirge nasip eylesin. Сайлау кичә бүген генә уйлап чыгарылган нәрсә түгел. Тарихи бик тирәнгә китә һәм аның белән бәйле кызыклы хәлләр дә шактый. Борынгы Грециядә бер чак ярдәмендә тавыш биргәннәр. Ак төстәгесе хуплауны, карасы каршы килүне аңлаткан. Борынгы Римда сайлау алды кампаниясе барышында кандидатлар ак киемгә төренеп, урам буйлап, халыктан үзләрен сайлауларын үтенеп йөргән. Сайлау көнне тавыш бирүчеләр тактага үзенә ышану кандидатның исемен язып куйган. Патша Россиясендә Дәүләт Думасына сайлауларда 25 яшькәчә булган иратлар катнашмаган. Шулай ук хатын-кызлар, хәрбиләр, студентлар, яшәү урыны билгеле булмаган кешеләр, губернаторлар, шәһәр башлыклары һәм полиция хезмәткәрләре тавыш бирү хокукына ия булмаганнар. Уругвай президенты Хосе Мухика үзе теләп постыннан баш тартканчыга хәтле халык һәр сайлау сайын аңа гына тавыш биреп килгән. Мухика тарихка дөньядагы иң ярлы һәм гадел президент булып кереп калды. Уругвайлылар аны хәзергәчә ярата. Тарихка тукталганбыз икән инде, патша Рәсәендә Дәүләт Думасына сайланган татарлар хакында әйтми калырга ярамас. Мөселманнар сәяси тормышта бик актив катнашканнар һәм хәтта сайлау нәтиҗәләре буенча Думада мөселман фракциясе оештырганнар.
Dini milli принцип буенча оештырылган парламент фракциясе 1906 елдан 1917 елга кадәр Россия империясендәге төрки мөселман халыклары вәкилләренең мәнфәгатьләрен белдерә. Шушы урында туктап, ислам динендә сайлау турында ниләр әйтелгәнен хәзрәтләрдән сорарга вакыттыр. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә үз киң рәхмәте белән үз кулына, адәм баласына сайларга мөмкинчелек биргән икән, ягъни ихтияр кылырга мөмкинчелек биргән икән, әлбәттә, адәм баласы ул сайлый ала һәм сайларга тиеш. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Аъуду биллаһи минеш шәйтанир раҗим, ла икраха фид-дин." Ягъни дингә мәҗбүрлек юк. Син кешене мәҗбүр итә алмыйсың. Кеше үзе сайлый, диндә булыргамы, юкмы? Әмма ләкин шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәндә аңлата, динсез тормыш турында безгә күрсәтә һәм дин буенча яшәү буенча да Аллаһ Тәгалә безгә мәгълүмат бирә. Димәк, адәм баласының сайларга хакы бар дигән сүз. Һәм инде сайлагач, шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ати'улла ва ати'у расул ва улил амри минкум", ягъни сайлагач, инде буйсынырга. Димәк, иң беренче безнең өстебездә сайлау, аннан соң сайлагач, бу сайлаган кешегә буйсыну. Гомумән, мәхәлләдә, гади мәчеттә дә сайлаулар үтә. Шулай ук мәхәллә үз ара лаеклы кешене имам булып сайлый һәм аңа буйсына, һәм үз тормышын дин буенча алып бара. Хәтта сәяси мәсьәлә булсын. Хәтта бу хөкүмәт бәлки ислам каноннары белән яшәмәсә дә, тормышны дөрес итеп алып барга тиешбез. Шуңа күрә, әгәр дә кем шикләнә, ягъни кемне сайлыйбыз, кем безнең җитәкче була дип уйланса, ул белә торсын. Без бүген көнне үз балаларыбызны тәрбияләп, без киләсе нәселләрне тәрбияләп, әлбәттә без инде киләчәкне тәрбиялибез. Димәк, без киләчәкне сайлыйбыз. Шуңа күрә без бүген үк үз киләчәгебезне борчылырга тиешбез. Һәм әлбәттә сайлауларда катнашырга тиешбез. Һәм Аллаһ Тәгалә хәерле, тақвалы җитәкчеләрне бирсен. Шулай итеп, безнең илдә сайлау бара. Милләтенә карамастан, бик күп кешеләр бу сәяси ирекне күрмәмешкә салыналар һәм сайлауга бармыйлар. Үзләрен булай тотуның сәбәбе бар. Кешеләр ышанмый. Барлык заманнардагы сыман ук бүгенге көндә дә сәясәт үзенең гаделлеге белән аерылып тормый. Кыямәт көнен һәм шулай ук башка кешеләр алдындагы җаваплылыкны искә тотып, һәр кайсыбыз үз көченнән килгәнчә тормыш дөрес кануннар буенча корылсын өчен тырышырга тиешле. Аллаһ Тәгалә безгә гадел җитәкчеләр насыйп итсен. Ассаламу алейкум.